Артабан хәзерге заман кылым турында һөйләшеп китәбез. Әйтүебезчә, без гадәттә үткән заман менән хәзерге заман, улар икеһе безгә параллель рәвештә бара. Нимәнелер үткән заманда һөйләһәк, нимәнелер хәзерге заманда. Шулай ук белүебезчә, киләсәк заманда бар. Әмма киләсәк заманга килгән вакытта гарәп телендә хәзерге заман формаһы ул киләсәк заманда ла белдерә. Тик унда махсус рәвештә китәксә генә куллану кирәк. Шуңа күрә лә хәзерге заман кылымын гарәп телендәге без уны хәзерге заман һәм дә шулай киләсәк заман кылым дип тә карай алабыз. Әйдәгез без һеҙҙең менән иҫкә төшөрөп китәйек. Димәк, әйтеүебеҙсә, беҙҙең һүҙлектә беренсе пароданы белдергән, йәғни беренсе төр ҡылымдарҙан ул 3 хәрефтән тора. Шуға күрә лә рим цифрама уны беҙ күрһәттек. Хәҙер инде ошоны хәҙерге заманда үҙгәртеү өсөн беҙҙең шундай үҙенсәлектәр бар. Беренсенән, уның алдына, йәғни ошо ҡылымдың алдына беҙҙең өҫтәлмә хәреф булырға тейеш, беренсеһе. Икенсеһе, ҡайһы бер ваҡытта уның аҙағына ялғау өҫтәлә. Һәм беҙҙең тамыр хәрефтәре улар уртала тороп ҡала. Ҡайһы бер саҡта аҙаҡта, ҡайһы бер саҡта уртала тороп ҡала. Шуға күрә лә хәҙерге заман ҡылым үткән заман ҡылым менән сағыштырған ваҡытта, әлбиттә, бер аҙ ҡатмарлыраҡ. Әйҙәгеҙ беҙ аны ҡарап китәйек. Тимәк, беренсе беҙ өҫтәйбеҙ өҫтәлмә хәрефте, артабан ҡылымдың үҙен яҙабыҙ һәм инде аҙағына өҫтәйбеҙ махсус ялғауҙы. Ниндәй хәрефтәр беҙҙең өҫтәлә һуң беренсе хәреф булараҡ? Унда беҙҙең дүртәү. Әлиф һәмзә менән, нун хәрефе, тә хәрефе һәм дә шулай уҡ йә хәрефе. Йә хәрефе. Менә ошо хәрефтәр беҙҙең хәҙерге заман ҡылымды башлаусы ҡылымдар. Нимәнән ҡарап ҡуйыла был хәрефтәр? Заттан, мин тигәндә берәүһе, беҙ тигәндә икенсеһе, беренсе, икенсе, өсөнсө заттан сығып беҙ уларҙы ҡуябыҙ. Артабан икенсе хәрефебеҙ хан буйынса, рәт буйынса, әммә тамыр беренсе хәреф килеп сыға, ул беҙҙең сукун менән һәр ваҡыт. Урталағы хәрефкә килгән ваҡытта бында беҙҙең бер аҙ шундай әҙерәк үҙенсәлеклерәк моменттар бар. Ул да булһа, урталағы хәрефтең хәрәкәһен беҙ белер өсөн һүҙлеккә ҡарайбыҙ. Ниндәй генә һүҙлек булмаһын, Баранов тарафынан эшләнгән ҡағыҙ вариантымы һүҙлектең, йә булмаһа шул уҡ һүҙлектең арабус электрон вариантымы, беҙ ошо ҡылымды һүҙлектән эҙләп тапҡан ваҡытта уның эргәһендә беҙ хәрефтәр күрәбеҙ. Ниндәй хәрефтәр күрәбеҙ һуң? Ул да булһа, ул беҙҙең А, И, йә булмаһа У. Бына ошо хәрефтәр урта хәрефтең хәрәкәһенә тиң була. Әйҙәгеҙ тағы ла берҙе ҡарап китәйек. Тимәк, бына 3 хәреф, ул беҙҙең һүҙлектән. Ошо өлөшө беҙҙең һүҙлектән килә. Һүҙлектән. Ошо өлөшө беҙҙең һүҙлектән килә. Артабан был хәрефтәргә беҙ өҫтәлмә хәрефтәргә килгән ваҡытта уларҙы әйтеп киттек. Тимәк, ул әлиф һәмзә менән, нун хәрефе, тә хәрефе, йә хәрефе. Артабан беренсе тамыр хәреф сукун менән. Урта хәрәкәгә килгән ваҡытта был хәрәкә беҙҙең һүҙлектә йә А тип күрһәтелгән, йә И рус хәрефтәре менән, йә У тип күрһәтелгән. А булһа, тимәк, фәтхә, И булһа, кәсрә, У булһа, дамма. Аңлашыла. Һуңғы хәреф ул беҙҙең ғәҙәттә дамма килә. Әммә ҡайһы бер ваҡытта бында шулай уҡ ялғау булыуы ла ихтимал. Хәҙерге замандың аҙағында 4 осраҡта ялғау ҡуйыла. Әгәр ҙә ошонда инде ялғау булһа, бында хәрәкәгә шулай уҡ йоғонто яһап, ул үҙгәреү ихтимал. Әммә әлегә беҙ ялғауһыҙыраҡ варианттарҙы ҡарайыҡ. Тимәк, ҡабаттан әйләнеп ҡайтайыҡ тәүге хәрефтәргә. Ниндәй осраҡта Ә, ниндәй осраҡта нун, ниндәй осраҡта тә, ниндәй осраҡта йә. Әгәр ҙә беҙ мин нимәнелер эшләйем тип хәҙерге заманда әйтергә теләһәк, был ҡылым мотлаҡ рәүештә Ә менән башлана. Тимәк, бында беҙҙең мин тигәнебеҙ ул Әне белдерә. Артабан нә тигәне ул беҙҙең мотлаҡ рәүештә беҙ тигәнде белдерә. Тимәк, беҙ нимәлер эшләйбеҙ тип хәҙерге заманда әйткәндә, ҡылым беҙҙең нәгә башлана. Икенсе затҡа килгән ваҡытта һин, һеҙ тигәп әйткән ваҡытта ул беҙҙең тәгә башлана. Тимәк, быны беҙ икенсе зат тип күрһәтәбеҙ. Өсөнсө затҡа килгәндә ваҡытта ул, улар тигән ваҡытта ул осраҡта йәгә башлана. Тимәк, бына ҡылымдың ниндәй хәрефкә башланыуына ҡарап, беҙ уның затын билдәләй алабыҙ. Әгә башлана икән, тимәк, мин нимәлер эшләйем, нәгә башлана икән, беҙ нимәлер эшләйбеҙ, тәгә башлана икән икенсе зат, һеҙ, һин нимәлер эшләйһегеҙ,
һәм өченче зат ягә башлана. Әмма монда безнең сак кына искәрмәләр дә бар. Безнең тә менән ягә килгән вакытта тә кайсы бер вакытта өченче затты ла белдереп йөри. Мәсәлән, ул безнең өченче затты хәзерге заманда белдерә ул хатын-кыз дигән вакытта. Ул хатын-кыз нимәләр эшләй дип әйтһәк, ул осракта ул тәне кулланабыз. Шуңа күрә лә менә монда икенче зат плюс ул хатын-кыз дип өстәп куярга кирәк була. Менә ошының гыйбарәт безнең бөтә булган тәүге өстәлмә хәрефтәр. Артабан киләһе хәрефкә бит туктанык, ул безнең сукун тинек. Урталагы хәреф, ул безнең тәртип буенча өченче, әмма тамыр хәреф буларак икенче хәрефкә килгәндә, уның хәрәкәтенә без белер өчен һүзлеккә карайбыз. Нинди кылымды хәзерге заманда үзгәртергә теләйбез, шул кылымның эргәһендә А, И, У дигән хәрефтәрне күрәбез. Әгәр дә А икән, димәк, фатха, И икән, кәсра, У икән, дамма. Менә шуны ошында куябыз. Һуңгы хәреф безнең У. Әйдәгез хәзер без һезнең менән шул ук безгә таныш булган кәтәбә дигән кылымды алып, уны ошында үзгәртеп караек. Менә мин һүзлекте асам һәм һүзлектән күчереп алам язырга дигән кылымды. Унда шулай язылган. Кәтәбә эргәһендә уның күрһәтелгән шулай ук У хәрефе. Хәзер әйтеп карарга кирәк, мәсәлән, мин язам дип. Уның өчен әйләнеп кайтабыз менә бында. Так, мин дигән булгач, менә безгә ошо форма кирәк. Әне алам. Артабан тамыр хәрефтәр язам. К. Т хәрефен язам. Тәнең хәрәкәте кирәк. Әйтүебезчә, ул безнең алына А, И, У-на. Менә монда ут булгач, бу осракта дамма. Һәм һуңгы хәреф Б. Бының өстендә У тора. Һәм нимә килеп сыкты? Әктубу дигән форма килеп сыкты. Әктубу, ягъни мин язам. Хәзерге заманда мин язам. Артабан әйдәгез без һезнең менән тагы ла бер кылымны караек. Мәсәлән, мин язам түгел, без язабыз дип. Мин язам дигән форманы каранык, без язабыз. Димәк, шул ук кәтәбә кылымын алабыз да, тик без булгач, монда куябыз нә. Артабан К, Т, Б хәрефтәр язабыз. Естә безнең уйны шуңа күрә лә оша килеп сыга. Нәктубу, ягъни без язабыз. Нәктубу, без язабыз. Хәзерге заман кылымдарды дәвам итеп шуны әйтергә кирәк. Димәк, без һезнең менән өстәлмә хәреф була тинек. Артабан унан һуң безнең тамыр хәрефтәр бара. Тамыр хәрефтәр беренчеһе уның тамыр хәрефнең сукун менән күрһәтелгән. Икенче тамыр хәреф безнең һүзлектән алына. А, И, я булмаһа У. Шуларның хәрәкәте ошонда килеп тора. Артабан һуңгы хәрәкәне без дамма тинек. Әмма әйтүебезчә, кайсы бер сакта ошонда безнең ялгау да өстәле ала. Кайсы бер сакта ялгау да өстәле ала. Әйдәгез без шуның тураһында һөйләшеп китәйек. Ошо ялгау тураһында. Инде ялгаудар һуң өстәле ала. Уның өчен без әйдәгез һәр бер затты үзгәртеп караек. Димәк, әйтүебезчә, мин дигән вакытта без әйттек өстәле. Без дигән вакытта нә өстәле. Икенче зат һәм өченче заттан ул хатын-кыз дигәндә тә өстәле. Һәм өченче зат калган өченче заттарга я өстәле. Әйдәгез карап китәйек. Димәк, мин дигән вакытта әне алабыз, артабан ошо өлештә алабыз, ялгау булмай. Мәсәлән, без һезнең менән алган кәтәбә дигән кылым булды. Мөмкин икенче кылымды алайык. Шәкәрә дигән кылым. Шәкәрә ул безнең рәхмәт әйтү, рәхмәт һүзен белдерү. Яисендә шулай унда У. Димәк, мин рәхмәт әйтәм. Әшкуру. Әшкуру. Без рәхмәт әйтәбез, рәхмәт һүзен белдерәбез. Nəшкуру. Артабан һин рәхмәт һүзен белдерәһең. Тәшкуру. Бына карагыз, һин хатын-кыз дигән вакытта бында ялгау була. Димәк, һин хатын-кыз дип әйткән вакытта, менә бында без инә дигән ялгауды өстәргә тиешбез. Димәк, я һәм нун. Инә. Әлбиттә, я торганга күрә, һезнең менән һөйләшкәнлек бер тапкыр, уның алдынан һәр вакыт кәсрә була. Бундагы хәрәкәне без юырга тиеш булабыз. Һәм килеп сыга. Димәк, һин хатын-кыз дигәндә тәшкурина. Тәшкурина. Димәк, һин рәхмәт әйтәһең. Тәшкурина. Димәк, беренче ялгау безнең өстәлә һин хатын-кыз дип әйткән вакытта. Кыз кешегә, хатын-кыз кешегә без һин нимәләр эшләйһең дип хәзерге заманда өндәшәбез икән. Тәшкурина, тәктубина һин язаһың, тәзһәбина һин бараһың.
онда безнең ошондай ине өстәлә һәм уның алдынан я куела. Артабан, демәк, был безнең беренче ялгау булды, һин хатын-кыз дигәндә. Артабан дәвам итәбез. Ул дигән вакытта безнең өченче зат булгас я, яшкуру. Монда безнең ялгау юк. Он. Ул ир кеше яшкуру. Бына ул дип әйткән вакытта итегездә булһа, без әйттек, ул хатын-кызда я урынына тә була һәм тәшкуру. Шул ук килеп сыга, тәшкуру монда безнең өстәлмә бер нимәдә. Артабан, демәк, әгәр дә берлеккә килгән вакытта без демәк әйтәбез инде, тик һин хатын-кыз нимәләр эшләйһең дип әйткән вакытта гына без монда ялгау өстәп ине дип монда кәсрәне куйдык. Калган осракта берлектә ялгау булмай. Артабан күплеккә күсер алдынан без әйтеп китәргә кирәк, беренче нә, без. Нәшкуру, монда ялгау булмай. Нәшкуру, без рәхмәт әйтәбез. Нәктубу, без язабыз. Нәшрабу, без эсәбез. Нәгыйшу, нәскуну, мәсәлән, нәскуну дигәндә алаяк монда без яшәйбез һәм башкалары. Артабан күплеккә килгәндә һез. Ир егеттәр тәгә башлана. Тәшкуру, һәм менә бында безнең ялгау була уна. Тәшкуруна. Вау шулай хаклана, чөнки унан һуң вау килгән. Дамма хаклана, чөнки унан һуң вау килгән. Шуңа күрә тәшкуруна, һез рәхмәт әйтәһегез ир егеттәр. Һез ир егеттәр язаһыгыз. Тәктубина, тәктубуна, тәктубуна. Унан өстәлә. Шуңа күрә менә бында ялгау, икенче ялгау дип очратабыз, ул уже күплектә һәм һез ир егеттәр дигәндә. Артабан дәвам итәбез. Һез хатын-кызлар дип әйткән вакытта, һез рәхмәт әйтәһегез, һез эшләйһегез, нимәләр эшләйһегез дип әйткән вакытта, шулай ук башлайбыз тәгә, икенче зат булганга күрә, тәшкур һәм артабан бында безнең ошонда нә барлыкка килә, уның алдынан сукун куела. Һәм килеп сыга тәшкурна. Һез хатын-кызлар рәхмәт әйтәһегез, тәктубна һәм башкалары. Демәк, менә бында өченче ялгау, ул безнең һез хатын-кызлар дигән вакытта. Артабан дәвам итәбез. Өченче затка күстек. Улар ир егеттәр булгас ягә күсәбез өченче зат. Яшкур уна. Шулай ук безнең күплектә белдерүсе унаны өстәйбез. Игътибар итегез, ошо ук уна дигәне ул безнең ир егеттәрне белдергәндә икенче затта өстәлгәне. Тәшкуруна, ир егеттәр рәхмәт әйтәләр. Яшкуруна, улар рәхмәт әйтәләр, шул ук ир егеттәр. Шуңа күрә уна ул безнең күп ир егеттәрне белдерә. Шулай ук ялгау алдынан дамма хаклана. Артабан безнең күплектән тагыла торып калды улар хатын-кызлар. Шулай ук икенче заттагы кебек безнең монда н хәрефе өстәлә фатха белән, уның алдынан сукун була. Гадәттәгесә өченче зат булгас я белән башлана улар. Яшкурна. Яшкурна, демәк, ул хатын-кызлар рәхмәт әйтәләр. Кәтәбә булһа язу, яктубна. Улар хатын-кызлар язалар. Демәк, күплектә шулай дип әйтәбез инде 4 тапкыр безнең ялгау осраны, 4 тапкыр ялгау осраны һәм улар безнең парлы ялгаудар килеп сыга. Дөйемләштереп әйткәндә 2 ялгау булды, әмма улар безнең икенче затта белдерде, өченче затта белдерде. Һез ир егеттәр дигән вакытта уна һәм улар ир егеттәр дигән вакытта шулай ук уна өстәлде. Һез хатын-кызлар дигән вакытта нә өстәлде һәм улар хатын-кызлар дигәндә шулай ук нә өстәлде. Шуңа күрә 2 ялгау, әмма 4 осракта кулланылды. Артабан тагыла безнең икелек бар. Икелеккә килгән вакытта шулай ук унда ялгаудар безнең кулланыла. Әгәр дә без һез икәү дисәк, һез булгас тәгә башлайбыз. Тәшкуру, тәшкурани безнең килеп сыга. Менә бында без өстәйбез, ошонда әни дигән ялгауды игътибар итегез. Әни әлиф булгас, уның алдынан шулай ук фатха була. Шуңа күрә тәшкурани. Һез икәү, тәшкурани, һез икәүләшеп рәхмәт әйтәһегез. Я булмаһа, кәтәбәне алһак, тәктубани. Һез икәүләшеп язаһыгыз. Хәзерге заман икелек, һез икәү. Артабан өченче затка күскән вакытта без беләбез, унда ла шулай ук икелекте белдерүсе хандар бар. Ул да булһа безнең һез икәү ир егет нимәләр эшләнегез дип әйткән вакытта яны алабыз да һәм әйтәбез яктубани, яшкурани. Һез икәүләшеп яздыгыз, һез гафу улар икәүләшеп яздылар, ул 2 ир кеше һәм ул 2 ир кеше рәхмәт әйтте һәм башкалары. Демәк, я артабан кылым үзе, әни икелек дип белдерә. Шулай ук без беләбез, өченче затта тагыла хатын-кызны белдергән айрым форма бар. Һәм унда гадәттәгесә менә шунда тәне алабыз. Без һезнең менән
ул хатын-кыз дигән вакытта шулай ук ошо тәне алган инек. Һәм шулай ук хатын-кыз ул үзе яңгызы гына түгел, тагы ла берәй ахираты менән булһа, улар икәү булган осракта ошо ук тәне алабыз да тәшкүрәни. Икелектең ялгавы шул ук әни кала. Менә шулай итеп, димәк, без әйттек, 4 төрле ялгау бар. Кылымдардың, хәзерге заман кылымдардың алагында менә бу урында. Әмма улар күбрәк тапкыр кабатлана, әмма уларның ханы бөтәһе 4. Димәк, беренче иинә дигән ялгау булды. Һин, хатын-кыз, нимәләр эшләйһең дигән вакытта. Артабан безнең булды үнә. Һез ирдәр, улар ирдәр нимәләр эшләйдәр, эшләйһегез. Шул формула әйтелгәндә ир-егетләрдә белдерде үнә, күмәк ир-егетләрдә. Һәм тагы ла шулай ук булды нә, нун фәтха менән һез хатын-кызлар һәм улар хатын-кызлар нимәләр эшләгән вакытта белдерде, эш хәрәкәттә. Һәм тагы ла икелекте белдерүсе әни булды. Шуңа күрә лә дөйем алып караганда, бу ялгауларның ханы 4. Әйдәгез тагы ла бу ялгауларда без һәм карап китәйек. Димәк, без улар әйттек 4. Беренче ялгау безнең иенә булды. Ул безнең бер осракта гына кулланыла, һин хатын-кыз дигәндә. Артабан икенче ялгау безнең булды үнә. Ирдәр күп булган осракта, һез ирдәр күмәкләшеп нимәләр эшләйһегез, һез һәм улар. Шулай ук өченче ялгау булды безнең нә, тик хатын-кызлар нимәләр эшләй, күмәк һез һәм улар, күмәк хатын-кызлар. Буларда күмәк ир-егетләр, күмәк хатын-кызлар дибез, һәм әлбәттә әни булды. Әни димәк ул безнең 2 кеше эшләгән вакытта. Димәк, шулай итеп, менә безнең кылымның адагына 4 төрле ялгау өстәл ала. Әмма улар безнең беренчедән тыш калгандары берничә функция башкара. Үнә 2 функция башкана, һез ир-егетләр, улар ир-егетләр. Нә 2 функция башкара, һез хатын-кызлар, улар хатын-кызлар. Әни гомумән 3 функция башкара. Һез 2, улар 2 ир-егет, улар 2 хатын-кызлар. Менә шуңа күрә лә безнең барысы 4 ялгау, күбрәк осракта улар кулланыла. Әгәр дә бу ялгау булмай икән, димәк, ул осракта, мәсәлән, без дип әйткән осракта, мин, ул дип әйткән осракта ялгау юк икән, бу осракта без һуңгы хәрефте дамма менән куеп, шуның менән кылымды тамамлайбыз. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, без һезнең менән хәзерге заман кылымды каранык. Бу безнең беренче парода, беренче төр кылым һәм калган кылымдар да ошо нигездә үзгәрә. Шуңа күрә лә үткән заманда ла, хәзерге заманда ла һезгә яхшы итеп итегездә калдырырга кирәк. Әгәр дә шуларда итегездә тоткан хәлдә, һез бөтә булган башка кылымдарды, башка төр кылымдарында шул исәптән дөрес булмаган кылымдарды ла һез үзегез затта һәм заманда үзгәртә алаһыгыз иншаалла. Һәм дә шулай ук бу әйберләрне, кылымдарды белү ни өчен безгә кирәк? Чөнки тәрҗемә иткән вакытта һүзлектә уның тик нигезе генә бирелә. Бына уны дөрес итеп тәрҗемә итер өчен безгә ошо өстәлмә хәрефләрне бирергә кирәк. Мәсәлән, яктубуна дип язылган икән, һез катаба дигәндә беләһегез, ул язу дигән һүзлек уны таба. Бына я дигәне ул өченче зат, уна дигәне ирдән күп егетте белдерә. Шуңа күрә лә яктубуна күп ир-егетләр эшләнә. Әйдәгез бер-ике мисал карап китәйек. Бына без һезнең белән берничә мисал яздык. Хәзер ошуларны без һүзлектән эзләгән вакытта, гомумән тәрҗемә иткән вакытта ничек итеп уларны белергә тиешбез. Менә бында без шунда ук иң беренче хәрефте аерып алабыз. Чөнки беренче хәреф ул безнең өстәлмә хәреф. Һәм ул затты белдерә. Артабан без 3 хәрефте билдәләйбез. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Унан һуң калган икән, димәк, улар безнең ялгаудар. Менә беренчеһендә безнең бөтә хәрефләр билдәләнде, тамыр хәреф, димәк, ялгау юк. Икенчеһендә безнең 2 хәреф билдәләнмәне, уна ул ялгау. Өченчеһендә шулай 2 хәреф билдәләнмәне, ул ялгау. Хәзер менә ошо кара менән 3 астына һызылган хәрефләр, улар безнең тамыр хәрефләр килеп чыкты. Шулай бит. Менә буларны без һезнең менән ошо 3 хәрефте һүзлектән эзләйбез. Уның өчен без арабус электрон һүзлеген кулланабыз. Буның буенча без аерым дәрес үткәрербез, ничек итеп бу арабус менән кулланырга икәнен. Әйдәгез хәзер ошо кылымдарды тәрҗемә итеп карайык. Беренче кылымды тәрҗемә итер өчен без арабус каядабыз сәкәнә. Һәм арабус безгә шунда ук уны табып бирә, яшәргә дигән кылым, яшәргә. Хәзер без карайбыз, алдына нә өстәлгән. Нә өстәлгәс, димәк, без наскуну, без яшәйбез, торабыз, кайдалыр. Өфөлә торабыз, авылда торабыз, ниндидер йортта торабыз, шундай мәгънәдә. Яшәү дигән мәгънәнең шундай тору мәгънәһендә.
Булды, димәк, без яшәйбез. Без кайдалар торабыз. Икенче кылымга килгән вакытта тәзһәбуна. Монда 3 элемент. Беренче өстәлмә хәреф, кылым үзе һәм уна дигән тагыла ялгау. Зәһәбә дигән кылымды язабыз хүзлеккә, арабызга, ул безгә таба кайдалар барырга, йөрергә. Димәк, беренче тә безнең аңлата дөйемрәк әйберде. Димәк, ул безнең икенче зат. Һинме, һезме һәм башкалары. Әлегә белмәйбез. Оның өчен без әйләнеп кайтабыз да карайбыз менә бында. Уна. Уна исегездә булуысы күп ир егетте белдерә. Димәк, икенче зат ул безнең һин я һез күплекте белдергәс. Димәк, һез килеп сыга, уна ир егетләрдә, зәһәбә барырга, хәзерге заман һәм килеп сыга, тәзһәбуна һез бараһыгыз. Һез бараһыгыз, кайдалыр юл тотаһыгыз. Менә Коран Кәримдә лә фәәйнә тәзһәбун дигән сүзләр бар, яңлышмаһам, Буруж сураһында, ягъни кайда табан һез китеп бараһыгыз, кайда табан һез бараһыгыз. Тәзһәбун. Менә шуңа күрә лә ошо һезгә хүтлек бару дигән сүзне генә тапһала, ошо тә, ошо уна һезгә ул кылымды дөрес итеп тәрҗемә итәргә ярдәм итә. Артабан 3нче кылымга карайбыз, тактубина. Кәтәбә безгә таныш кылым, хүзлектән караһак шулай да, әгәр онытып киткән сакта ул язу дип тәрҗемә ителә, язырга. Алдындагы тә безнең икенче затты күрһәтә, димәк ул безнең икенче зат, һин я һез. Артабан ина. Ина безнең бер генә әйберде белдерә, ул һез катын-кызды, һин катын-кыз. Димәк, тактубина, һин катын-кыз кеше язаһың хәзерге заманда. Менә шулай итеп, хәзерге заман кылымды белү, куллану, ул безнең шулай ук тәрҗемә вакытында ла бик кирәкле әйберләрнең береһе булып тора. Әйдәгез, хәзер без һезнең менән хәзерге заман кылымын кулланып, берәй һөйләм төзеп караек. Мәсәлән, әйдәгез, без һезнең менән шулай итеп әйтеп караек. Мин хат язам. Димәк, монда безгә ике сүзне табырга кирәк. Язам, кылым да табырга кирәк, язу дигән кылымды. Артабан уны беренче затка без аны кагыйдә буенча куябыз. Хат дигән сүзне шулай ук табырга кирәк сүзлектән. Димәк, без исебезгә төшерүебезсә, башта язырга кирәк кылымды. Димәк, язу кылымын сүзлектә эзләһәк, ул безгә таныш кылым. Сүзлектә ул шулай язылган. Кәтәбә. Яисендә у. Хәзер безгә ошонан хәзерге заманда барлыкка килтерергә кирәк. Нимә эшләйбез? Иң беренче кылымдың алдына өстәлмә хәреф өстәйбез. Кылымдың алдына ошында. Мин булгас, димәк, ул безнең Артабан икенчеһе, ул безнең беренче тамыр хәреф, ул илия булма тәртип буенча икенче хәреф сукун менән булырга тиеш. Шуңа күрә лә сукунды куйдык. Өченче хәрәкәткә килгәндә, ул менә безнең ошо яисендә торган хәрәкә ул. Димәк, монда ул безнең у. Һуңгыһына килгәндә, һуңгыһы безнең шулай ук у. Менә бу хәрәкәләр, мин юган хәрәкәләр, улар хүзлектә килгән хәрәкәләр. Хәзерге заманда улар тулыһынча алышына. Һәм безнең килеп сыкты, укып карайбыз. Актубу. Актубу димәк, мин язам. Актубу дигән форма килеп сыкты. Артабан хат дигән сүзгә килгәндә, хат ул безгә шулай ук таныш сүз рисала. Игътибар итегез, кемдә нимәне дигән һорауды биреп була. Мин язам нимәне? Хатты. Шуңа күрә лә ул безнең төшем килештә була. Рисалатан. Актубу рисалатан. Мин хат язам.